инже бертиге калды. Гадәттә, ахырга иң кызыклысы кала. Күңел күзең белән карый алсаң, шын хакыйкатьне син аңларсың. Бурычны үтәр өчен сынғы талпыну кирәк. Бәлә каза катлаулана, яктылыкны ирештерү юлында. Әкиятдә буталды һәр әйбер, балаларга юк яки хәбәр. Куркыныч яный төрле яклап, монда хәтта төптә тормый яклап. Начар түгел монда. Әйбәт. Кая барыгасың безгә? Әйдә теге якка. Безнең эшләр бик яхшы бара. Соңгы инҗе бертиге калды. Әзер. Бир инде. Ху. Мин бит кычыткан койнатмасы кушарга онытканмын. Миңа калса, бу инҗе бертиге бик авыр. Мин аны күтәреп йөри бардым инде. Рома, саграк бул. Инҗе бертиге, тизрәк аның артыннан. Нишләп гел алар артыннан чабарга туры киләсең? Анда куясың калмаган ул инҗе бертиге. Ярар сәне. Мондагы агач төпләренең йөгерә торган булуын белдемме мин? Без бит әкиятдә, оныттыңмы әллә? Монда әллә ниләр булырга мөмкин. Үзең алып барасың калган. Гел акыл өйрәтәсең. Акыллы баш. Нәрсә бу? Нишләп алар шулай бик тиз үсәләр? Сак бул! Кит аннан, Рома! Нигә төнәсең син? Мин бит яхшылык теләп кенә. Рома! Ни булды сиңа, Рома? Җитте инде, этмә мине һаман. Шулаймы? Алайса мин үзем генә китәм. Әзерме инде? Хәзер әзерме инде? Балалар ачуланыштылар, ашыгырга кирәк. Нәрсә булды соң бу? Рецептны укырга кирәк. Нәрсә? Син аны моңарчы укымаган идеңме? Икшенешке. Ничек котылырга соң аннан? Инҗе бертиге ничек алырга? Әле соң түгел, барысын да төзәтеп була. Син кем? Мин көч-куәткә ия булган хикмәтле шарлама, мин бөтен нәрсәне беләм. Әгәр син барысын да булдыра аласың икән, мине көчле, куркыныч бер нәрсәгә әверелдер. Куркудан шәнешке миңа инҗе бертиген кире бирсен. Бәлки шул вакытта Зөләйха да мине кичерер. Күлгә шум, һәм кемгә теләсәң, шуңа әверелерсең. Куркыныч һәм көчле булыйм, куркыныч һәм көчле. Тигисеңдә тот. Син шәнешкегә генә түгел, тирә-юндәге һәр кемгә көчле һәм куркыныч булып күренәчәксең. Шулай да нинди ахмаклар без.
Исәнмесез? Исәнмесез? Мин Полина. Бу урманда яшәүче фея. Фея? Һәм мин Зөләйха. Габгади кыз. Габгади? Син нәрсә? Оныттыңмы әллә? Син бит 7 энҗе бөртегенең варисы. Энҗе бөртегеннән башка нинди варис булыйм инде мин? Соң эзләп табаны. Шундый юк кына нәрсә өчен үзеңнең дусларыңны куркыныч астында куймассыңдыр бит. Мин үземнең иң якын достымны югалттым инде. Романны эзләп тап, энҗе бөртеген кулыгызга төшерегез һәм иң мөһиме табышмакка җавап табыгыз. Вакыт аз калып бара. Бүлмә тиздән юкка чыгачак. Дөнья һәлак булачак. Балалар минем аркада әкияткә эләктеләр. Мин моннан бик күп еллар элек тылсым ияләренең җыелышында булган идем. Без 7 энҗе бөртеген барлыкка китердек. Роман белән Зөләйха варис булырга лаеклар. Шуңа күрә мин барысын да алар бүлмәгә килерлек итеп оештырдым. Хәзер балаларга куркыныч яный. Мин дөньяны бәла-казадан коткарырга теләгән идем. Тик Роман белән Зөләйханы авыр хәлгә дучар иттем. Bir яшерен тылсымлы сүз бар. Тик. Ука. Кап-кара чебен аша. Таракан ишек аша. Керә алыйк порталга. Бу дөньяны сакларга. Тешсез балык төш күрә. Яшнә яшен күк күкрә. Хәзер күрсәтәм мин сиңа шәнешкә. Шарлама карт алдамаган. Хәзер Зөләйханы гына табасы калды. Романны кайдан эзләргә инде миңа? Коткарыгыз, кем булса да, Рома! Рома! Нәрсә бу? Энҗе бөртеген каян алган ул? Зөләйха, табышмакны исеңә төшер. Күңел күзең белән карый алсаң, чын хакыйкатьне син аңларсың. Табышмак. Бу хикмәт. Акыллылык бит бу. Хикмәт безгә хакыйкатьне аңларга ярдәм итә. Рома? Гафу ит мине. Син дә мине гафу ит. Мин табышмакның җавабын таптым. Хикмәт, акыллылык ул. Булдырдылар. Олар иң мөһим зур сынау аша үттеләр. Һәм шын хәзинәгә ия булдылар. Сез барлык табышмакларның да җавабын таптыгыз. Һәм энҗе бөртекләрен нурландырдыгыз. Һәм сез яктылыкны кешеләргә җиткерергә тиешсез. İzgirlik yavuzlukni jingə İnce birtikləri qabat balqıy Kişilərgə nur taratsınlar Yerdəm itsinlər gümür bakıy Siz cavab tapdığız Işradı sizgə yana dostlar Əkiyyət bulaq etken nur Her kişide balqıp yanar Yerde kolunsuz dostuna Əkiyyətdən cavab tap Zor baylı kaldırdı babaylar
Жанышлы достыңа қолыңны сус. Киләчәккә бергә без атларбыз. Киләчәккә атларбыз. Йорт иясе? Нәрсә? Әллә аларга безнең ярдәм кирәкмиме инде? Ура! Сез булдырдыгыз! Булдырдыгыз! Энҗе бөртекләрен нурландыра алдыгыз. Сез аларның гомерен тагын 365 елга озынайттыгыз. Хәзер алар тагын 365 ел балкып торачаклар.